Якташларым, дусларым, авылдашларым, райондашларым, бик зур рәхмәт шушындый хөрмәт белән дәррәү килеп, безнең уйнаган хезмәтебезгә зур бәя бирүегез өчен. Чөнки килмәс идек үзеңнең ягың бигрәк тә ямьле, бигрәк тә матур бит ул. Без инде менә апага кайтып килдек. Апа гына инде авылда хәзер. Әти-әниләр инде мәрхүмнәр инде. Әмма ләкин туган як, туган җир сагындыра. Мин бу спектакльне үзем дә уйнадым инде, күптән уйналган иде. Әмма ләкин менә шушы Әфганда алар бездә генә түгел. Моның герое исән. Әтнә ягыннан иде. Шуңа күрә йөрәгемнең әрнүенә түзә алмыйча, шушы әсәрне мин сәхнәгә әзерләдем һәм куйдым. Инде безнең хәзер монда барсы да яшь артистлар, матурлар, чибәрләр һәм талантлыларын гына сайлап алдым әле. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Алла бирсә, клубка кайтырбыз. Сабантуйга да кайтабыз без. Ничек дип әйтәм инде, үзеңнең ягыңа кайтыла. Ходай Тәгалә исәнлекләрне бирсә, саулыкларны бирсә, барысын да булышырбыз. Концертын да бирербез, җырларбыз да, биербез дә. Бик матур булсын. Шул шундый мин күреп алдым, әле шуннан гына авылга кайтып килгәндә. Бик матур клубыбыз. Менә тамашачылар да килер әле, Алла теләсә. Бик зур рәхмәт. Сау-сәламәт булыйк. Очрашып.